Эфирда Татарстанның күн чыгыш хәбәрләре. Студияда Гүлназ Гизатуллина, исәнмесез бүгенге программада. Шахидлар һәм хөкемдарлар, ришвәт алуның 3 эпизоды һәм яңа мәгълүматлар, җинаять эшендә тагын ниләр ачыкланды? Безнең ишек алды кабат әлмәттә, халык нинди үзгәрешләр күрергә тели, төзекләндерү кайчан тәмамланачак? Исемнәре һәм хезмәтләре мәңгеләштерелде. Зәйм галимнәре Ринат Фәрдиев исемендәге ял паркында агачлар утыртты. Мобилизацияләнгән ир-егетләр 2 атнага өйләренә кайтты. Әлмәт районы хәрби вакыт табып гуманитар йөкләр җыючы һәм маскировка ятмәләре уручы волонтерлар белән очрашты. Сетями нашими личностям пользуешься, да? Маск-Сити Әлмәт төркеме штабында әлеге көн гадәттәгедән җанлырак. Бөтен игътибар волонтерларга кунакка килгән солдатка юнәлтелгән. Хатын-кызлар хәрбиләргә тагын ниләр кирәк булуы белән кызыксына. Это разработка наших тут девушек. Штаб кунагы Илнар гуманитар йөкләрнең еш килүен, әмма нәкъ менә Әлмәттән җибәрелгәннәрнең аеруча җанга рәхәтлек бирүен әйтә. Сугышы ятмә уручыларга кирәк-яраклар җыюда ярдәм итүчеләргә рәхмәт белдерде. Ул узган атнада өенә кайткан һәм сөйгәненә тәкъдим дә ясаган. Волонтерлар егеткә бүләкләрне мулдан әзерләгән коры душ, үзе һәм хезмәттәшләр өчен төрле зурлыктагы итекләр дә бирделәр. Һәм әлбәттә дуга укып үрелгән һәм изге су сибелгән ятмәләр Илнарны алкышлар һәм яхшы теләкләр белән узатып калдылар. Әлмәтнең баш архитекторына карата җинаять эшен тикшерү дәвам итә. Аңа коррупция җинаятләре кылуда гаепләү белдерелә. Эш материалларында ришвәт алуның 3 эпизоды һәм эшмәкәрлек эшчәнлегенә каршы чыгу турында язмалар бар. Шәһәр судындагы чираттагы утырышта безнең иҗат төркеме дә катнашты. Сказать долгими словами не хочется, но хотел сказать, что это было специально сделано. Әлеге утырышта янә бер шаһиттан сорау алырга тиешләр иде. Суд мәрәкәләре февральдә ук башланды. Гаепләү актындагы 2 эпизод 10 ел дәвамында сәүдә сервис үзәге итеп үзгәртелергә тиешле кибеткә кагыла. Создается ситуация исполкома, что человек выдерся. Вот я, допустим, выдерся. Вот я когда начинал, мне 40 с лишним лет было, а сейчас мне уже 60. И я уже выдерся, мне эту стройку уже не нужно. Әлеге кибет хуҗасының сүзләренә караганда, ул 13 елдан бирле максатына ирешергә тели, әмма аңа һәрвакыт киртәләр куела. Гомумән алганда баш архитекторны сәүдә ноктасы хуҗаларыннан 100 000 сумнан артык ришвәт алуда гаеплиләр. Вам сам обещал продление договора аренды? Но это в КП было все вместе, значит. Именно вопрос стоял, вы обсуждали, что будет продлен договор аренды? Если получим разрешение на строительство, то будет автоматически. Это вы сами подразумевали? Или он говорил, что он поможет продлить договор? Ират 3-нче тапкырында суд сорауына җавап бирә алды. Аңардан ришвәт сораганнар ул биргән, әмма дәүләт гаепләүчесенең янә сораулары туды. Она сказала, что это все в процессе, и у меня будет разрешение на строительство. Настойчиво требовал подписать акт электронных работ. Я спросил по поводу разрешения на строительство, она ответила, что я работу знаю. После этого через некоторое время я подписал акт электронных работ. Эштә архитектор гына түгел, аның хатынының әтисенә рәсмиләштерелгән архитектура бюросы да чагыла. Тикшерү фаразы буенча гаепләнүче әлеге фирма аша законсыз юл белән алынган акчаларны законлаштырырга тырышкан. Гомумән алганда 3 эпизодта тикшерү 569 000 сум зыян исәпләгән. Аларның иң авыр җинаять кодексының 290 маддәсенең 5 өлеше күп күләмдә ришвәт алу пунктына карый һәм 12 елга кадәр ирегеннән мәхрүм итүне күздә тота. 400 000 сумнан да артык булган ришвәт суммасы исә төзүче фирмага кагыла. С 20-го и документацию. Это вся документация хранится в следственном комитете? Суд процессының ахыры әлегә күренми. Яклаучы як башкарма комитетта тинтү барышында алынган документлар һәм проект эскизларын судта карау турында үтенеч белдерә. Икенче үтенеч тагын бер шаһитны сораштыруга кагыла. Моңа кадәр ул яклар тарафыннан чакырылмаган булган. Утырышлар майның 1 яртысына кадәр планлаштырыла. 17 апрельдән 10 майга кадәр Татарстанда коры үлән яндыру тыела. Бу хакта Татарстан гадәттән тыш хәлләрне кисәтү һәм янгын куркынычсызлыгын тәэмин итү комиссиясе утырышында сөйләделәр. Видеоконференция режимында утырышта республиканың барлык районнары катнашты. Урман участоклары белән чиктәш торак пунктларда, бакчаларда һәм бакчачылык ширкәтләрендә ачык утта ризык әзерләүдә тыела. Кабмином республики 30 марта принято постановление об установлении на территории республики особого противопожарного режима. Данным правовым актом предусмотрен комплекс превентивных мероприятий, направленных на укрепление противопожарной защиты населенных пунктов. Агымдагы ел башыннан республикада коры үлән һәм чүп-чар яндыруның 370 очрагы билгеле. Иң күбе Түбән Кама районында теркәлгән 77 очрак, Әлмәт районында 32 очрак ачыкланган.
Әлмәттә безнең ишек алды программасы кысаларында эшләр башланды. Ике территорияны ремонтлауга да кирештеләр. Участокларның берсе Пушкин урамындагы 37-нче йорт һәм Клара Цеткиндагы 36А йорты ишек алды. Быел Татарстан рәисе программасына 41 объект кертелгән. Аларны август ахырына тапшырырга планлаштыралар. Мы вот зимой по 3 часа стоим у первого подъезда, выгоняем все машины, находим же это хозяев и стоим, просто охраняем. Зимой по 3 часа, представляете? Ольга Петрова ишек алларындагы проблемалар турында сөйлим. Тар юллар махсус техника һәм авария хезмәте машиналары йөрүенә комачаулый. Безнең ишек алды программасы аларны хәл итәргә ярдәм итәчәк. Башкаручыларның исә үз проблемалары, ул проект кураторлары белән очрашуга килмәүче һәм төзекләндерүгә кагылышлы теләкләрен вакытында җиткермәүче халыкка кагыла. Быел безнең ишек алды программасы буенча 41 территорияны төзекләндерү планлаштырыла. Агымдагы атнада 6 ишек алдында эшләр башланды. Калган участокларда белгечләр ахыргы планны халык белән килештереп бетерергә тиеш. Мәҗбүри эшләр исемлеге елдан-ел үзгәрешсез кала. Яңа тротуарлар җәю, уен һәм спорт майданчыклары урнаштыру, өлешчә яшелләндерү, кием киптерү урыннарын кую мәсьәләсе дә бар. Анысы яшәүчеләрнең теләге буенча киңәйтелергә яки тарайтылырга мөмкин. Леногорскийның 6-нчы мәктәбендә туклану сыйфатын контрольдә тотуга әти-әниләр җәлеп ителде. Ул бөтен Россия мәктәп туклану атналыгы акциясына багышланды. Әти-әниләр меню, ризык әзерләү шартлары белән танышты, хәтта ризыкларны авыз итеп тә карады. Ике атнага бер тапкыр әти-әниләрнең мәктәп ашханасына бару мөмкинлеге бар. Ризыкларны карап, тәмләп тә карый алалар. Туклану сыйфатын тикшергә беренче сыйныф укучыларның әниләре һәм әтиләре килгән. Алар чисталыкка, азык-төлекнең сыйфатына, ризыкның температурасына игътибар итте һәм ризыкны татып та карадылар. Бу көнне балаларга төшке ашка дөгү, кәтлит, ипи һәм сөтле чәй әзерләгәннәр иде. Продукциянең сыйфаты өчен җитештерү мөдире җаваплы Наталья Абрамичева әлеге мәктәптә 11 ел эшли. Ул аш-су бүлмәсенең заманча җиһазландырылган булуын сөйләде. Пешекчеләр ризыкларны саклау шартларын, әзерләү технологияларын, температура режимын төгәл үтиләр. Әзер ризыкны шәфкать туташы яки туклану буенча җаваплы кеше тәмләп карый. Ашхана расланган 2 атналык меню буенча эшли. Ашханадагы журналда әти-әниләр үзләре авыз иткән ризыклар турында фикерләрен, киңәшләрен калдыра ала. Аларның теләкләре әлбәттә исәпкә алыначак. Агымдагы ел Россиядә укытучы һәм остазлар елы дип игълан ителде. Әлеге уңайдан Зәй мөгаллимнәре Ринат Фәрдиев исемендәге ял паркының 2нче өлешенә агачлар утыртты. Бу аларның исемнәрен һәм хезмәтләрен мәңгеләштерү максатыннан эшләнде. Адилә Бурханова дәвам итә. Польем мы и закопаем, а сверху дерном закроем, чтобы влага не уходила. Ринат Фәрдиев исемендәге ял паркының 2нче өлешендә укытучылар агач утырта. Биредә хәзер педагоглар аллеясы барлыкка килә. Бу укытучы һәм остаз елы уңаеннан оештырыла. Игелекле эштә район җитәкчелеге дә катнаша. Агачның төп битләре кайын була инде и спире дигән куа агачлары. Алла бирсә, алар барсы да тиз үсә торганнар. Без үзебезнең дәвердә яшәүшендә аларның барсын да күрәчәкбез. Вот эта корневая часть должна всегда оставаться там внизу. Аллеяга беренче кайынны мәгариф идарәсе башлыгы үзе утыртты. Данную акцию мы тоже хотим запечатлеть именно. Укытучыларның үз укучылары белән аллея утырту күркәм гамәл. Акция шуның белән зур әһәмияткә ия. Еллар үткәч, алдагы буын әлеге парк буенча узганда үз мөгаллимнәрен, остазларын искә алыр дип ышанабыз. Сердце вспоминали своих учителей, педагогов. Бакча мөдирләре, мәктәп директорлары бердән булып 300 төп кайын агачлары, куаклар утырталар. Төремкәй балалар бакчасы җитәкчесе Рәзинә Бурханова бу эшне әһәмиятле чара дип саный. Районыбыз табигатын тагын да ямьле итүне үзебез кайгыртырга тиешбез дигән фикердә. Бүгенге чарада катнашу, агач утырту безнең өчен җитәкчеләр өчен зур әһәмияткә ия. Шәһәребезне яшелләндерү, чисталыкта тоту педагогларның иң беренче эше һәм үсеп баручы буынга үрнәк булу бездән башлана. Укытучыларга легенда 17 студентлар отряды да бик теләп булышты. Алар арасында да булачак педагоглар бар. Педагоглар аллеясына яшьләр дә үз өлешләрен кертте. Адилә Бурханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. Әлмәттә алдынгылар хәрәкәте балалар яшьсмерләр оешмасы тантаналы рәвештә ачылды. Хәрәкәттә 7 яшьтән алып 18 яшькәчә балалар һәм яшьсмерләр катнаша ала. 26 әлмәтле хәрәкәткә кушылганда инде оешма ачылышында безнең иҗат төркеме дә булып кайтты. Просим зарегистрировать наше первичное отделение российского движения детей и молодежи «Движение первых» в городе Альметьевск.
Документлар имзаланды, димәк яңа оешма әлмәттә үз эшен башлап җибәрә. Хәрәкәтнең тантаналы ачылышын кешелек тарихындагы беренче космик очыш көнен бәйрәм итүгә багышларга карар кылганнар. Космоска күтәрелгән ракета узган гасырда туган һәм горурлык белән кызыл галстук кигән балаларны айрыша кызыксындырган. Алдынгылар хәрәкәте пионерияга альтернатива буларак оештырыла. Кызыл галстукларны кызыл беретлар һәм футболкалар алыштыра. Бөтен Россия оешмасын булдыручылар балаларны патриотлар итеп һәм үз максатларына ирешүчән һәрвакыт беренче булырга омтылучан итеп күрергә тели. Беренче бүлекчә сфера интеллектуаль ял итү үзәгендә урнашачак. Хәзер хәрәкәттә 26 кеше исәпләнә. Укучылар гына түгел, студентлар да үзләрен күрсәтә ала. Төп шарт 18 яшькә кадәр булу. Сфера үзәге базасында бүлекчә тантаналы ачылуга 2 атна калуы эшли башладым. Оешмага теркәлү өчен проектның рәсми сайтында гариза бирергә кирәк. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз.